Оның қабатланмас, үзенчәлекле, моңлы тавышы күптән инде халык күңелен яулап алды. Гомерен сәхнәгә багышлаган җырчы Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗановка 80 яшь тулды. Җырчының репертуары татар композиторларының классик әсәрләренә дә, милли җәүһәрләргә әйләнгән халык көйләренә дә бай. Җырчы үзенең юбилеен туган җирендә исеме җырларга кергән Арча төбәгендә билгеләп үтте. Үзенең олы юбилеен билгеләп үтүче Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗанов Арча районының Курса-Пышмак авылыннан. Шуңа күрә дә ул туган ягында җае чыккан сайын булырга тырыша. Үзенең 80 яшьлек юбилей бәйрәмендә ул туган ягында тамаша кылырга уйлады. Siz Abdullah Tokay җирендә туган кеше. Siz Tokay баласы. Шуңа күрә кыдай тәрәсәгә шундый тавыш, иске тавыш белән Әйтеп үтәргә кирәк, радиофондта Шамил Әхмәтҗанов башкаруында 150-дән артык җыр саклана. Алар арасында саллы татар халык җырлары, күренекле композиторларыбызның күркәм әсәрләре, бәйет, мөнәҗәтләр, төрки халыклары телендәге язмалары да шактый. Шамил Сабир улына Арча муниципаль районы алдындагы казанышлары өчен медале бирелә. Районыбыз эзле район, тарихлы район һәм әлбәттә шушы эзне, шушы тарихны калдырулычылар арасында безнең Шамил Әхмәтҗанов инде үзенең лаеклы урынын алып тора. Һәм бүгенге көндә аның безнең юбилей концерты белән безнең районыбызга кайтуы безнең өчен бик шатлыклы вакыйга. Һәм әлбәттә районыбыз халкы көтеп алды. Без инде бүген матур кичә булыр дип уйлыйбыз. Үзебезнең теләкләребезне әйтербез аңа, аның тагы бер тапкыр иҗатын яңартырбыз дип. Әле бүгенге көндә дә аның менә 80 яшь тулуына карамастан яшь җырчыларны көнләштерә торган тавышы бар. Ярты гасырга якын җыр сәнгатенә тугры хезмәт иткән зур талант, татар сәхнәсенең тәҗрибәле мэтры Шамил абый, Татарстанның халык артисты Шамил Сабир улы Әхмәтҗанов бүген дә сакта. Ул сәхнәдә җырчы, мәктәп көллиятләрдә Татарстан җыр һәм бию ансамбленең аерым җырчыларына тавыш куючы, укытучы, педагог. Хатынына яраткан ир, балаларына хөрмәтле әти, оныкларына дәү әти. Якташыбыз, яраткан җырчыбыз Шамил Әхмәтҗанов Арчабызның йөзек кашы. Җөмһүрияттә яраткан җырчы һәм әлбәттә моңлы сандугач. Арча диләр, Арча биек тауларда. Рәхмәт шушы җирдә туганыма, рәхмәт туган җирдә, шушы Тукай телендә сөйләшеп тугашта дип әйтәм мин хәтта. Чөнки мин бик яхшы ана телемне беләм. Яхшы тәрбия алганмын мин туган телемдә. Мин бәхетле кеше шунда яшәгәндә. Мин зарлана алмыйм, бик күп чит илләрдә булдым мин. Бүтән Урта Азия халыкларының җырларын. Менә шушлай торып өйрәнә 80 яшькә дә җиттем, Аллага шөкер. Юбилей кичәсе бер сулышта узды. Сания Әхмәтҗанованың «Язмышлар тақиясы» дип исемләнгән китабындагы Арча поезды шигырьләр циклында авылдашы Шамил Әхмәтҗановка багышланган «Сорнай моңы илчесе» шигыре бар. Шигырьгә кереш сүз итеп, дөнья дәрәҗәсендә югары бәяләнерлек җырлар тудырган маэстро авылдашым Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗановка багышлыйм дип язган горурланып. Халык моңы милли аһәңнәрдән тетрәндердең күпме күңел күген. Шамил кебек җырчы улы барда татар яшәр әле, мең яшәр. Халкыбыз горурлыгына әверелгән олуг артистыбызга иҗади уңышлар теләп калабыз. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Динә Нәҗметдинова, Сергей Беркутов, Татарстан яңалыклары.